Шамаил ул каллиграфия һәм декоратив алымнар бергәлегеннән гыйбарәт үзенчәлекле мөселман сәнгате. Шамаил татар халкына гына хас менталитетны, милләтнең рухи байлыгын, дөньяви карашын чагылдыра. Хәзерге көндә шамаилләр язу традициясен дәвам итүнең яңа юлларын төрле рәсми һәм иҗтимагый оешмалар белән берлектә барлау мөһим. Идел буе Булгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган шамаилләр күргәзмәсен безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та карап бирде. Шамаил термины сыйфатлы дәрәҗәле дигән мәгънәне аңлата. Иранда ул фарсычадан изге сүрәт, портрет, икона кебек мәгънәләрне белдереп, сәнгатьнең бер төрен атаучы термин буларак та очрый. Шамаилне декоратив сәнгать төре дип әйтә алабыз, чөнки аның нигезендә каллиграфия ята. Тарихтан мәгълүм, 19 гасыр башы һәм 20 гасыр ахырында кулдан ясалган шамаилләрнең басма нөсхәсе күпләп нәшр ителә. Татарлар өчен өйләрендә ишек өстенә дуга сүзләре язылган шамаил элү яки аны башка бер урында тоту үзе бер гырыф-гадәт. Шамаил татар йортын явыз кешеләрдән саклап, иминлек теләп торучы атрибутика. Изге Коръән аятлары, сүрәләр язылган шамаилләр элек-электән татар илләрен бизәп, нур биреп торган. Без күбебез аларны уку түгел, аларда ни язылганын да төгәл әйтеп бирә алмыйбыз, ләкин бер кайчанда шамаилләрне киштә артына да тыгып куймыйбыз. Ташларга да ярамый. Татарларда гомумән гарәп язуына генетик планда сакчыл караш яши, аны изге әйбергә саныйлар. Ул Алланың барлыгын һәм берлеген искә төшереп торучы рухи терәк. Коръән сүзләре язылганга күрә шамаилләрнең кадере зур. Тагын алар борынгы заманнардан бирле татар халкының рухи байлыгын күрсәтеп торучы сәнгать әсәрләре буларак та югары бәяләнә һәм халык арасында киң таралыш ала. Бүгенге заманда да әлеге төр сәнгать әсәрләрен тудыручыларның эшләренә сокланабыз. Алар бик күп, төрле стильдә, басма һәм пиалага, фольга белән ясау рәвешендәме, кәгазьдә ясалган шамаилләр, милли бизәкләр төшереп ясалган, тукымада чигелгән төрле формада, төрле каллиграфиядә. Шамаил ясаучы кеше язу кагыйдәләрен белергә, сабыр булырга тиеш. Шулай ук яхшы язу әсбаплары булу, төгәл язу, кулның эшкә, язуга ияләнгән булуы да шарт дип сүзен раслап әңгәмәбезне әлеге күргәзмәнең оешуы, максаты, үзенең теләкләре турында аңлатмалар биреп дәвам итте. Шамаилләр өлкәсендә эшләүче галим, әлеге теманы яктырткан берничә китап авторы һәм талантлы рәссам каллиграфларның берсе Рөстәм Шамсутов. Это уникальное мероприятие, называется Шамаил Арт. Бу уникаль күргәзмә Шамаил Арт дип атала һәм мин аны фестиваль дип тә атар идем. Әлеге күргәзмә үз эченә иң зур байлыгыбызның асыл үрнәкләрен җыйды. Төрле музейлардан, шәхси тупланмалардан алынды һәм Идел буе Булгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланды. Габделхак хәзрәт, Мәрҗани фонды коллекцияләреннән бүгенге көн Шамаил язу осталары хезмәтләре тупланмасы. Әлеге күргәзмә 90-нчы еллардан бирле оештырылып килүче күргәзмәләрнең йомгаклау өлеше кебек тә кабул ителә. Ул 3 бүлектән тора. Беренче бүлек борынгыдан калган халыкчан юнәлеш, икенчесе профессиональ юнәлеш, Шамаил сәнгате, сәнгать буларак. Һәм өченчесе бүгенге көн шамаил ясау юнәлеше. Бу күргәзмә безнең тарих, аны барларга, тупларга үстерергә кирәк. Зур теләгем безнең Казанда шамаил үзәге бинасын булдыру. Бер урында булганда эшебез дә нәтиҗәлерәк булыр иде. Шамаил татар халкы рухи мирасының аерылгысыз өлеше саналучы борынгы мөселман каллиграфиясе сәнгате, буыннардан буыннарга күчкән күңел дугасы. Шамаилләргә бәйле традицияләрне саклау һәм ныгыту, үстерү максатыннан төрледән төрле күргәзмәләр оештыручыларны тагын берсе әлеге күргәзмәнең кураторы Динә Әхмәтова. Я думаю, что в Татарстане многие знают, что такое Шамаил, или даже если не знают название, но видели.
Безнең татар халкы шамаилнең нәрсә икәнен, мәгънәсен аңлый дип уйлыйм. Авылларда бик күп сакланган, совет чорында да шамаил язу туктап тормаган. Үзгәреш чорыннан соң әлеге сәнгать түре профессиональ биеклеккә күтәрелә башлады. Бик күп яшьләр чит илләрдә зур белем алып эшли башладылар. Төрле милләт кешеләре булуга карамастан, аларны гарәп каллиграфиясе кызыксындыра, аларның матур хезмәтләрен бүгенге күргәзмәдә күрергә була. Бу өлкәдә бигрәк тә хатын-кызлар хезмәт итә. Ни сәбәпле дисәгез, алар тормыш дәвамчылары. Иҗатларына көтелмәгән мәгънә салалар, яңа техника, компьютер, яңа материаллар, керамика куллана башладылар. Яшь осталар бар, мастер-класслар үткәрелә, күргәзмәләр оештырылып тора. Бүгенгесе дә бик яхшы оештырылды. Барлык тамашачыларны да чакырабыз. Килегез, күрегез, үзегезнең фикерләрегез белән уртаклашыгыз. Әлеге күргәзмә Казан, Шаллы, Түбән Новгород, Саранск, Чебоксар, Уфа, Мәскәү шәһәрләрендә иҗат ителгән татар халкының милли йөзен чагылдырган җимешләрен тәкъдим итә. Борынгы бабаларыбызның күңел дөньясын, рухи байлыгын чагылдырган шамаилләрне өйрәнү бик кызык. Татарларда киң таралган шамаил сәнгатенең һәм гарәп каллиграфиясенең традицияләрен торгызу һәм аның матур үрнәкләрен пропагандалау бүгенге көндә дә әһәмиятле. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.